Үзеңне саклagан өчен закон алдында җавап тотмыйсың. Хәзер йортка караклар кергән очракта үзеңне саклау хукукларын киңәйттеләр. Канундагы үзгәрешләр нәрсәгә китерер? Эфирда таянып тастапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Инде барыгыз да кагыйдәне белә, ләкин тамашачыларга да искә төшереп үтик. Килешмисез икән кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Монда сораулар күп туа һәм ничектер бер укыганда бәлки тамашачылар да аңлап бетермидер. Нәрсә турында сүз барганын. Рафил әфәнде, гади тел белән әйтсәк нәрсә дигән сүз бу? Менә бу үзгәрешләр кертү. Мен зур үзгәрешләр күрмәдем анда бер уйлаганда инде. Бер уйлаганда күрмәдем. Но 37-нче статья безнең кодекста бар инде үз-үзеңне саклау дигән хәл, үзеңне саклаганда шиктән чыгып китү дигән хәл бар. Уны арттырып җибәрү. Ул хәл хәзерге үзгәрештән соң калды бит ул барбер. Если синең иңгә керәләр икән, вы сине бераз кынап чыгарга, син сразу автоматтан җибәрсәң, барбер арттырып җибәр дигән сүз инде бу. Шуңа күрә анда менә бу иңне саклау дигән ни кертте? Идә саклау, үзеңне саклау дигән тәрҗемә генә кертелгән белән дә анысы да бар инде. Бездә бит менә шул Америкада карагызлар, бүтән илләрдә карагызлар. Алар нәрсә диләр бит? Урысча әйткәндә, минем йортым моя крепость, минем йорт. Миңа ничек кенә килеп кердем, миннән башка, мин атаммы, үтерәмме анда, нәрсә булган, миңа берәбер юк. Минем йортка керделәр. Бездә ул юк түгел, барыбер калдырабыз без. Бездә исеркләр кергән, күрше исерек, әле дип әлләмәсә кешеләп кергән, аны атып үтерү турыдыр түгел. Бәлки кунакка кергәндер, монда бит инде закон ягыннан. Зөбәйдә ханым, монда очраклар күпме? Гомумән практикада һәм кем файдасына хәл ителә иде алар һәм нәрсәләр үзгәрер сезнеңчә? Мин Рафил әфәнде белән килешәм, әллә ни зур үзгәрешләр бар дип уйламыйм мин. Необходимый оборона, зарури үз-үзеңне саклау, үз-үзеңне генә түгел, башка кешеләрнең законлы мәнфәгатьләрен саклау турындагы законнар электә бар иде. Һәм бу турыдагы эшләр, җинаять эшләре дә бар иде. Ләкин кызганычка каршы мин әйтер идем, менә мин 50 ел эшләү дәверендә миңа бик авырлык белән генә, бик берничә очракны гына монда үз-үзеңне саклау халәтендә эшләнелгән гамәл бу дип әйтеп исбатлый алдым мин. Чөнки судлар бик авырлык белән бардылар. Бу зарури үзеңне саклау маддәсе белән кешеләрне хөкем итү, аклау эше алар өчен бик зур авырлык иде. Ни өчендер? Ул бәлки сәяси ягыда булгандыр инде, анысын белмим. Ләкин әйтеп узганымча, Рафил әфәнде әйтеп узганча, элек тә бар иде бу төшенчәләр. Хәзер алар киңәйтелделәр генә, һәм бу киңәйтелү нәрсә турында сөйли? Киңәйтелү сөйли безнең җәмгыятьтә барган үзгәрешләр турында. Җәмгыятьнең халаты турында сөйли. Моның кирәклеге турында сөйли. Ләкин әлеге дә баягы закон чыгарыла. Закон ул әйбәт, ләкин законны тормышка ашыру, аны хөкем иткән вакытта шушы законны дөрес итеп куллана белү мәсьәләләре, алар әлбәттә хәзерге вакытта бик зур әһәмияткә ия булган мәсьәләләр, һәм бу мәсьәләдә минем бераз гына ниндидер курку, бу нәрсә ниндидер икенче яктан, бер яктан икенче якка кирәкмәгәнчә сугылуга китереп чыгармасмы дигән курку яши. Үстәмә каршылыклар да тудырырга мөмкиндер әле бу, әйме? Үстәмә каршылыклар тудырырга да мөмкин. Ләкин менә мин нәрсә дип әйтер идем? Яңалыклардан булган, яңалыклар нәрсәсе яңалыкларын? Мен анда әйтеп күрсәтелгән 37-нче маддәнең 2-нче бүлегенең бер нуктасы белән күрсәтелгән анда, әгәр дә кеше үзенең аңа һөҗүм итү, аңа карата законга сыймаган халәт гамәл кылу, бу кеше өчен көтелмәгән хәлдә булса, әлбәттә бу очракта бер качанда үз-үзеңне саклау чикләрен бузу дип, үз-үзеңне саклау чикләрен арттыру дип бер генә судта моны бәяләмәячәк. Монысына минем иманым. Үзеңне саклану дигән төшенчә гомумән нәрсә ул? Бу төшенчәне шулай төрлечә аңларга мөмкин. Һәм законда да бит анда төрле аңлатмалар бар. Һәм менә бу үзгәрешләр дә монда әйтеп китим, йортка караклар кергән очракта үзеңне саклау самооборонадылар инде, хукукларын киңәйттеләр. Элек үзеңне саклау талау, кыйнау яки башка көчләү гамәлләре очрагында рөхсәт ителә дип саналды. Хәзер исә үзеңне саклау торакка хуҗаларның рөхсәтеннән башка законсыз рәвештә үтеп кергәндә мөмкин. Әмма көч куллану гамәлләре булмаска тиеш дигән. Мен шул аңларга мөмкин. Монысы әйе, анда шундый момент бар, анда бер
элек законда да бар иде ул үз-үзеңне саклау чараларын арттыру дигәндә. Мәсәлән, шундый хәл булганы бар, бер кызны, анда бер хатын кызны кишләгән вакытта, кешеләргә маташканда, ул аның башына кул астына килгән әйбер белән сугып, үтергәннән соң ул хатынның үзен гаепле итеп калдырган очрак бар. Шундый очраклар да бар, әйеме? Ел сайын моның буенча менә шушы үз-үзеңне самооборона дигән әйбер инде үз-үзеңне, гаиләңне, мөлкәтеңне яклау анда каралган. Якыннарыңны яклау. Шул очракта 400-дән артык эш карала, әйеме? Шуның өчесендә, 400-сендә генә аклау законы менә чыгарыла. Зөбәйдә ханым да әйтте, аны акланырга мөмкин түгел. Чөнки беләсезме нәрсә, ул үз-үзеңне яклау. Менә миңа һөҗүм итте, мин аны өтеп җибәрдем. Ул йыгылды, йыгылган вакытта мин бит инде аны хәзер типкәләп ыргытырга мөмкин, әйеме? Менә шуны типкәлим икән, бу инде үз-үзеңне яклауны арттыру дигән санала, шиктән ашу һәм мин аны үтергән өчен гына түгел, кабыргасын сындырган өчен дә түләргә мәҗбүр булачакмын. Әле аңа инвалид калса, мин аңа гомер буе түләргә дә. Түләү белән генә шикләнсә әле. Юк, хөкем итәләр, һичшиксез мине хөкем итәчәкләр. Мисал өчен менә 2030 елда да сез әйткән статистикага кушып, кеше үтергәнчә 232 кеше хөкем ителгән. Һәм шулың бары берсе генә җаваплылыкка тартылмаган икән. Һәм бу да шулакта сөйләп бит. Раил, син ничек уйлыйсың? Монда димәк сакланучы үзе җинаятьчегә әйләнә. Һәм менә бу үзгәрешләр аны ничектер саклап калырга ярдәм итә алырмы синеңчә? Ну, беренчедән монда шуны әйтергә кирәк. Менә бу үзгәрешләр бит инде ул әле кергән әйбер түгел. Ул бит иң беренче глобаль формада ул 2012 елда керде. Менә ул масса күләм чараларында да бик күп әйтелде, халыкта да шундый резонанс формада ровно 10 ел элек кергән әйбер. Хәзер аны өстәмәләр керттеләр генә. Но монда шуны әйтергә кирәк. Менә һәрбер кеше монда үзгәреш шунда гына. Һәрбер кеше үз өен, үзен һәм үзенең гаиләсен якларга мөмкин, һәм аны яклауның төрле формалары турында менә хәзерге формада языла ул. Монда Верховный судның постановлениесе бар. Ул конкрет формада керелгән. Элек мәсәлән, мисал итеп кенә әйтәм. Элек, әгәр синең өеңә кеше бәреп керсә дә, син иң беренче чиратта менә 10 ел элек аңларга тиеш идең. Ул сиңа һөҗүм итәчәкме? Ул сиңа җәрәхәт ясарга мөмкинме? Җәрәхәт ясарга мөмкин вакытта гына син аңа самооборона куллана алайың. Хәзер алай түгел. Әгәр инде чит кеше синең өеңә керде икән, син аннан карамыйча да, нитмичә дә ул кешегә әйтгәндә мылтыкны алып атырга мөмкинсең. Ниндидер формада каралган. Әлбәттә, ул практикада әзрәк бүтәнчәрәк, ләкин теорияда шулай язылган ул постановлениедә инде. Постановление теория дип әйтмәгәле без. Теорияда кәгазьдә шулай язылган, но практикада Зөбәйдә апа, ул икенчерәк карала. Судлар бүтәнчә карый аны. Бүтәнчә карый, чөнки алар закон буенча карыйлар. Менә без берничә мәртәбә әйттек, без монда югары судның үзенең карарлары бар дип. Элеккеге елларда, Совет чорларында югары судның карарлары ул һәрбер суд өчен мәҗбүри иде. Аны анда язылганнарны һәр вакыт үзенә руководящие разъяснения дип атала иде ул. Хәзергеләр алар рекомендательного характера постановлениелар. Димәк әле моңа нигезләнеп, күкрәк киереп, Юк, мин фикерне әйтеп бетермәдем. Фикерне әйтеп битерим инде. Син менә элек дәлилләргә тиеш идең. Ул кеше сиңа мөрәҗәгать итәме, юкмы? Хәзер ул син судка килгән чиракта җан җәрәхәт ул кешегә ясыйсың икән, өеңдә булган хәл булса, син аны дәлилләргә тиеш түгел. Шулаймы бу? Бар бер анда соразмерность дигән, яки тәңгәллек. Әгәр дә ул кеше буш кул белән килеп кергән икән синең өеңә, син да мылтыгыңны тартып чыгардың да аттың, әйеме? Шунда ук монда проблема ни булачак? Монда инде проблема булачак, зур гына проблемаң синең. Чөнки тәңгәл булырга тиеш җавап. Монда бу очракта теге кеше сиңа куркыныч тудырамы, син белмисең. Әмма куркыныч тудырамы юкмы икәнен мин уйларга тиеш түгел. Бу әле йомшартылган закон. Чөнки ул минем өемә сорамыйча ишек ватып яки мәсәлән килеп кергән. Элек ишек ватып кергән вакытта да, синең ишегеңне ватып кергән очракта да, әгәр дә син аны бәреп үтерсәң, ашы килмәгәе, аның кулында корал бар идеме? Әгәр дә тегенең кулында мәсәлән корал булмыйча, синекендә булса, ул җилкәсе белән генә ватып керсә ишекне, элек Совет чорында бит әле шулай иде, ишекләрдә кергән булса, монда соразмерность юк, тәңгәллек юк, ягъни ул коралсыз, син кораллы, син барыбер гаепле утыра идең. Хәзер яңа закон чыкканнан соң бар шундый әйбер,
бу бит инде яңа закон чыкты. Ул инде җәмгыятьтә йөрде, тавышы чыкты. Хәзер юк, яңа закон эшләнде, ясалды һәм ул менә судьялар да беләләр бит инде, моны судлар да беләләр һәм монда судларның күпмедер дәрәҗәдә якланучы ягында карау мөмкинлеге артты дип уйлыйм. Артты, ләкин шулай бәхәсләр турырга мөмкин. Рафил әфәнде, димәк нәрсә эшләргә? Монда әгәр дигән сүзләр күп. Сиңа анда мәсәлән өеңә дип әйтик инде кемдер керә икән, синең бу корал тотканманда, бу миннән көчлерәкме, юкмы, физик яктан мин аны нәрсә эшләтә алам, юкмы, аның бәлки кисәсендә кораллары бардыр. Аларны барысында уйлый башласаң, ул инде анда үз эшен эшли дә чыгып китәргә мөмкин. Менә нәрсә эшләргә бу очракта? Үзеңне инде куркынычга астына куймас. Бу закон белән ЛДПР партиясы чыкты. Бу законны безнең хөкүмәт алмады, кирәкми диде. Шуңа күрә безнең Дума карамады инде бу законны. Мин уйлаган буенча аны карарга кирәк. Менә карагыз әле, ул бит бөтен менә 140-тан артык кеше, шуның берсе генә хөкемгә тартылмаган. Калганнары бит алар эштән, аның күршләре битнесе белә, ул виноват түгел икән белә. Ул сакланган дип белә. Ул менә ул закон кирәк, бу разъяснение бер бирмәйди. Барбер әйтәк белән, менә кирип мине буалар, буа мине. Мин шуны пычак белән суксам, аның кулында бер юк бит, мине буагына. Кем менә моны карап тора, кем моны күрә? Без мине утыртырга мөмкин. Әле избатларга да авыр бит ул. Ул нинди максат белән кергән? Бу мәсьәләне мине буалар кем карап тора дип кеше янына шундый ситуация булды. Бөгелмәдә килеп эш кеше бер кешене үтерергә, анда кыйнарга килделәр. Гаражда бара вакыйга, бу буларның бөтенесен дә үтерде. Әйеме? Буларны үтерде, әмма аның үзен гаепле итеп калдырып маташтылар. Чөнки ул вакытта шундый нидә, ничек инде эш кешегә каршы торган, үзенең гаиләсен, үзен яклаган өчен бу кешене. Шуннан соң матбугатта тавыш чыкканнан соң гына аны якладылар. Халыкта тавыш чыккач, үзгәрттеләр, китәләр. Нинди каршылыклар туарга мөмкин һәм кем моннан үзенчә файдаланырга тырышачак? Киләчәктә бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңгасы телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, инде тапшыруның беренче өлешендә бераз сөйләшә башладык. Йортка кергән чакта караклар нәрсә эшли дип, тагын бер генә үзгәрешне тамашачыларга да сезгә дә әйтәм. Үзен саклау шулай ук җинаятьче каты көч куллану һәм үтерү белән янаса, шулай ук корбанына корал юнәткәндә рөхсәт ителә дигән. Шул вакытта судлар үз-үзеңне саклау шикләрен арттыру турында барлыкка килгән шикләрне гаепләнүче файдасына юлларга тиеш дип карар чыгарган әлеге пленум. Зөбәйда ханым, менә сез дә әйттегез, бу чынлыкта үтәлерме икән? Һәм тагын да шул ук судның үзенең карарына калмасмы? Менә бу без әйткән соннар үзгәрешсез калыр дигән куркыныч юкмы, әгәр дә үзгәрешләр булса да? Булмый бу мәсьәләдә. Юк, сезнең тәҗрибә зур бит, шул тәҗрибәдән чыга. Минем тәҗрибәдән чыгып уйлаган вакытта монда шулай тора. Законнар бар, алар электә бар иде, аның үзенең мөмкинлеге дә бар кулланырга, бу зарури үз-үзеңне саклау дигән әйберне танырга да судларга. Һәрбер эшне караган һәрбер суд монда бик зур ихтыяр белән һәрбер эшне, һәрбер хәлне, һәрбер гамәлне бик яхшылап уйлап эшләргә тиеш. Чөнки аларның һәр кайсын конкрет эшләнгән әйберләрне закон кысасына салырга тиеш ул. Законның үзенә аны салып бетереп булмый бит. Менә син утынагач белән килгән вакытта син аңа күсәк белән суксан, бу необходимый оборона була дип, алай дип язып булмый бит. Һәм аны судтан дәлилләргә ул сиңа үтерәм дип әйттем, әле исәмсез дип кергәнме? Моны шулай ничек дәлилләргә әгәр дә ул кеше юк икән? Бик четерекле мәсьәлә, бик четерекле. Монда бик күп нәрсә, әлбәттә, хөкемдарларның дип әйтик инде, судьяларның тормыш тәҗрибәсеннән дә, квалификациясеннән дә торырга мөмкин. Һәм тагын нәрсә әйтермен мин, без һаман да үз-үзеңне саклауына дип сөйлибез. Үз-үзеңне генә саклау турында сүз бармы монда? Монда башка кешеләрнең мәнфәгатен, законның мәнфәгатләрен саклау турында, җәмгыятьнең һәм дәүләтнең мәнфәгатләрен саклау турында, әгәр дә бу җәмгыятькә һәм дәүләткә зур зыян китерә торган гамәл булса. Бу турда да сүз бар анда. Ансы аерым темадыр инде, аерым тапшыру. Бер мисалны әйтеп китте Искәндәр әфәнде, Рафил әфәнде, Татарстанда гомумән андый очраклар күпме? 90-нчы елларны алабыз без менә хәзерге вакытта дип әйтик. Ну, җитәрлек хәзерге вакытта җитәрлек. Миндә статистика юк, әйтәлмим. Мин бер әйтәсем килә. Менә карагыз әле, эш бара, астагы суд карый, өстәге суд карый, 5-6 төрле суд караса, 2 төрле карар чыгара. Менә ул бик кыен турында әйтә. Бер судья булый ди, икенчесе карыйда юк дөрес түгел, менә булый ди икенчесе. Шуңа күрә бик монда ничектер, или Рафил әфәнде, минемчә, элекеге шикелле югары судлар
судлар өчен мәҗбүри булган карарлар чыгарга тиеш бу очракта. Рекомендательныйлар гына түгел, киңәш сыйфатында гына түгел, бәлки аларның уйлап биргән оценкалары алар судлар өчен мәҗбүри булган. Пленум чыгарган карар ул бит инде астагы судларга рекомендация түгел, обязанность булып чыга. Пленум караган. Если просто решение, какой-то приговор, онсы да. Юк. Теге яки бу законны куллану тормышта, аны куллану тәртибе турында чыгарылган пленум карарлары бүгенге көндә алар руководящими разъяснениями не являются. Монда күп бәхәсләшергә буладыр. Гади генә бер мисал. Минем танышларым арасында барган. Бер яхшы танышым, спортчы, меценат, шундый яхшы гына килә кунакка бер кеше. Моның шул килә дә сүз артыннан сүз китә, теге кеше шешәне вата да, моның муйнына кадый, менә монда тамырларга, хәттәләгә, нитә, менә әле күптән түгел генә булган вакыйга ул, әйеме? Ул гәҗитләрдә чыкты, мин дустымның исемен генә әйтәсем килми, шуңа күрә генә әйтәм инде. Теге килгән кеше шушы төбәкнең смотрящие, әйеме? Менә хәзер шуннан тавыш чыкты, монда дусның бит инде булган дуслары да, аны тоталар да тиз генә нейтрализовать итәләр инде, аны әзрәк типкәлиләр дә булса кирәк. Шуннан соң тавыш чыкты инде, әле минем дустыма өенә килеп, муйнына шешәне ватып, розочка дип атала инде ул блатной жаргонда, розочка белән кадаган өчен, әйме, аның үзенә чак кына эш кузгалтмадылар. Шуннан соң матбугат әле тегене смотрящийны яклап чыкты. Мин хәтта бер баш мөхәрриргә әйттем, мин әйтәм, безнең төбәкнең смотрящийын яклаганыгыз өчен рәхмәт. Инде сезгә молодцы җегетләр дидем әле. Монда сорау туа, бу очракта үзгәрешләрнең катнашы бар дигән. Мондамы? Үзгәрешләрнең катнашы бар. Нәтиҗәдә барыбер ул кеше иендә дигән, үз иендә булган әйбер белән, бу бит инде сүз күптән чыкты. Берничә ай элек чыкты, менә бу инде матбугатта муссироваться ителде. Шуңа күрә бу аерым әйбер теге кешегә карата барыбер эш кузгалтылды. Янәсе анда әле дә аның хатыны йөри бөтен инстанциялар буйлап, менә алар анда күп булганнар, ул бер үзе генә булган, фәлән дигән, шуңа күрә аны кыйнаганнар дигән әйбер белән. Әмма эшне ачтылар теге кешегә карата. Хәзер менә ягъни бу законның тавышы чыгу, ул бит инде интернетта да, матбугатта да берничә ике шай йөри менә бу әйбер. Шуңа күрә шушының файдасы булды дип уйлыйм. Ягъни бу законның файдасын уже күрәбез. Үзгәрешләр, чынлыкта файдасы гына түгел, соннарда ниндидер гаделлек эзләү, суд бит инде бары гадел булырга тиеш дип әйтәбез. Раил, ничек уйлыйсың? Гаделлек эзләү максатына соннар үзгәрешәкме? Нәкъ менә үзләре сокланып, җинаят булмасын өчен соннар үзгәрү максатыннан әлеге менә бу күренешләрен дип әйтик инде, файдасы тиярме синеңчә? Аңладым. Беренчедән, менә шуны әйтәм. Менә бу шушы соннарга килгәндә, һәр елны күп еллар дәвамында менә бу статистика дигән әйбер бара, һәм судның үзенең билгеле бер практикасы бар. Менә шул практикаларга карап, судның карарларына карап, менә шушындый үзгәрешләр керә, һәм шушы практика нигезендә суд карарлары чыга. Шуңа күрә менә бу статистикага килгәндә дип әйтәм инде, менә шушы үзенең өенә кергән кешеләрне, менә алар атып или анда җан җәрәхәте ясаган булса, алар яклы судлар әлбәттә инде менә шушы постановлениедән соң безнең Верховный судның ул әлбәттә артачак. Ләкин монда менә үзгәрешләргә килгәндә дигәндә тагын бер сүз бар, бер сүз йөри. Ул менә ничек атала әле, онытып җибәрдем. Провокация дигән сүз, яңа сүз ул анда керде менә хәзер шушы постановлениедә. Провокацияның ике төрле юнәлеше бар. Беренчесе, мәсәлән, син урамда үзеңнең балаң белән уйныйсың. Урамда егетләр басып тора, сүгенәләр, кычкырышалар. Син алар янына барып, әгәр аларга әйтәсең икән, кычкырмагыз егетләр, әйдәгез балалар уйный. Шул вакытта алар сиңа һөҗүм итәләр икән, син үзеңне яклап чыгасың икән, бу вакытта син гаепле түгел. Сине суд аклап чыгарырга мөмкин. Ләкин провокацияның икенче ягы да бар. Әгәр дә инде син кеше сиңа һөҗүм итсен өчен аңа провокация ясыйсың икән, ул сиңа һөҗүм ясый башлый икән, шул вакытта пычак чыгарып нәрсәдер эшлисең икән син, бу вакытта инде син дөрес түгел булып чыгасың. Күрәсезме? Менә шушындый провокация дигән моментларның да менә шушы постановлениедә минемчә дөрес каралган ул хәзер. 10 ел элек ул алай түгел иде. Дөресте кайсы якта Зәбайда ханым менә монда бу очраклар? Дөрес әйтә Раил бу мәсьәләдә. Мин нәрсә әйтер идем, яңалыклар турында сөйләшәбез бит инде. Хәзерге яңалыкларда бик мөһим шундый яңалык бар. Ул да булса, элекеге суд практикасында, элекеге законнар нигезендә, әгәр дә кеше үзенә һөҗүм иткән вакытта качып китү мөмкинлеге булса, яки кемгә дә булса ярдәм сорау мөмкинлеге булса, яки анда полиция, милиция хәбәр итү мөмкинлеге булса, ярдәм итүне сорап,
Ул вакытта беренчектә бу зарури үз-үзеңне саклау дип бәяләнмәйде судлар белән. Хәзер закон үзендә төгәл әйтелгән. Качып китәргә тиеш түгел, кеше ярдәмен сорарга тиеш түгел. Әгәр дә үзен үзе саклый ала икән, законда каралган мөмкинлектән чыгып, үзен үзе шул урында сакларга тиеш дигән. Менә бу минемчә мөһим бер яңалык. Хөкем чыгаручылар менә моңа кадәр дип әйтегез, бу үзгәрешләргә кадәр күбрәк ниндирәк хөкем чыгаралар иде? Кем файдасына дип әйтик? Соннар бер төрле күрсәтә, ләкин кешелек факторы дигәндә бар бит монда ниндер һәрбер шартлар бар дип әйтик. Менә сез аны беләсез әйе. Беләм, эштән торып беләм. Менә шундый бер заман булды, советлар вакытында һаман әйләнеп кайтам инде. Ул да булса, кешеләр менә шушы необходимый обороны хөкемдарлар кулланырга решениеләрендә куркалар. Шундый хәлләр анда, шундый гамәлләр кылынган. Алар бу кешенең хәлен җиңгиләйтү максатыннан чыгып, мәддәне шул көе калдырсалар да, җәзаны бирәләр иде. Менә шушы превышение пределов необходимого обороны дип әйтәбез, чиктән узган өчен дигән җәзаны бирәләр иде. Шул әйтеп, кайбер кешелекле судьялар дип әйтик инде, гадел судьялар. Алар шулай итеп карыйлар, шундый практика ясыйлар иде. Закон дигән әйбер бар, әйме? Дюралекс, ягъни закон кырыс ди. Закон нинди булса да үтәлергә тиеш. Судья да менә бүгенге көндә гамәлдә булган законнан читкә китеп карар чыгара алмый, чөнки аның бу карары, теге юристлар әйткәнчә, не устоит. Югары судта, апелляцион инстанцияда ул булмаячак, тормаячак. Шуңа күрә аның күпме карарлары кире кайтарыла яки анда җимерелә, шуның хәтле судьяга начаррак. Шуңа күрә судья хәтлегенә кешелекле кеше буларак аңласа да бу кешене хөкемдар андый карар чыгара алмый. Чөнки гамәлдәге законда булай каралган, аның бу матдәсенең бу бүлекчәсендә булай каралган, бусында булай каралган, ягъни барулы дип аталар. Әгәр дә без моны алсак, менә чыгалмый дигән законда булай каралган дип әйтәсең, законны үтәргә кирәк дип, тагын законның бер адвокат бар безнең мәрхүмә инде. Янашым, законның аның диапазоны киң, иптәш судьялар булай да карарга була, теге дә карарга була дип. Һәм бу үзгәрешләр дә шул. Закон диапазоны киң аның. Тапшыру башында әйттегез, әллә ни зур үзгәрешләр булмас дип. Чыннан да ышанмыйсызмы, менә монда инде шул ук акланган очраклар артыр дип. Әллә инде булачакмы алар барыбер? Мин ышанам инде артыр дип. Ну бит менә любой судьяны алсагыз, ул карап та әйттеләр бит әле, карап тора, менә Михаил чыгарам, өстә карау бетерделәр дип. Менә четко сөйләп куйды. Менә шул ук чиктән арттыруны булмаган булса, минем өйгә бәреп кирделәр. Менә бәреп кирделәр, кыйнарга кирделәр. Моя крепость булырга тиеш. Мин уйлаганча. Любой корал белән. Нигә бәреп кирә алмыйга? Бәреп кирмәгез. Яхшы ният белән кергән икән ул бу. Нинди яхшы ният белән ишекне бәреп кирми, ватып кирми. Бәреп кирүче. Ватып кирми ишекне яхшы ният белән. Шагылдата, кычкыра, ачты. Теге элек куып чараган хатыны кайта, элек куып чараган ире кайта, кычкыра, не, аны совсем бүтән хәлендә. Менә монда кимдер бәреп кирәләр ишегеңне. Син бит белмисең, кулындамы, кесәсендәме, пычакмы, неме? Ничек синең башың белән үләп белгергә тиеш, нишләр икән? Тегендә икенче комната балалар бар. Тагын Рафил абый бер очрак бар, менә яңа очрак кергән. Ул мәсәлән, син үз өеңдә туганнарыңны чакырасың, дусларыңны, биисең, каты музыка уйный, һәм синең күршең сиңа замечание ясарга керә. Өеңә керә, сиңа замечание ясый, но син аны атсаң, син бәрі гаепле буласың. Ул кисәтүне ишектән кирмичегенә дә әйтергә мөмкин. Монда да мен турысы менә мин идә балалар белән утырам, ишекне ватып керәләр. Менә шундый вакытта нәрсә уйларга тиешбез? Тапшыру төгәлләнә, нәтиҗәләре әйти башласак, Зөбәйдә ханым. Монда судлар дип яшәбез. Безнең ни өчендер хокук саклау органнарында тикшерү органнары менә мондый мәсьәләне үз чиратында үзләре алып барган сроклары вакытта бәя бирмиләр бу хәлләргә. Алар да бәя бирергә тиеш монда. Әгәр дә күзгә күренеп торган, аларның күренеп тора икән инде зарури үзенең саклау яки башкаларның мәнфәгатен саклау турындагы эш барганын, алар үз чиратында судка кадәр илттереп җиткермичә җинаять эшен кузгатмау турында карар чыгарга тиеш. Бездә бер кайчанда тикшерү органнары бу мәсьәләгә бармыйлар. Димәк, алар да шуңа барырга тиеш. Менә бераз порядок булачак, менә статистика 50-гә 50 булса, примерно хотя бы грубо әйтәм. Менә уларга була дөрешләделәр. Искәндәр әфәнде, нәтиҗә ясап әйтсәк, үзенең саклауда, хокукларны арттыруда нәрсә тасылып тора икән? Закон һәм үз-үзеңне саклау хукукы кешенең, әйеме? Шуңа күрә закон бераз киңәйтелгән булырга тиеш, мин үз-үземне теләсән инде корал белән теләсән ничек сакларга мөмкинчелегем булырга тиеш. Әмма бер әйберне онытмаска кирәк. Кешегә корал күтәрү җиңел түгел.
Дөрестән дә шулай, кешеләр үз йортын саклаганда әлбәттә төрле адымга барырга мөмкин, ләкин бер гаепсез кешеләр әгәр дә инде сакланучыдан җинаятьчегә әверелә икән, бу да инде безнең җәмгыятьтә ничектер тискәре кабул итәргә мөмкин һәм ул кешенең язмышында да тискәре йогынты ясаячак. Исәнлектә күрешергә язсын.